исәнмесез. Һәр газетаның яки журналның birinchi сүзеннән соңгы хәрефенә кадәр укымыйсыздыр. Ә нинди мәкаләләрне укыйсыз соң? Без дә шулай итик әле бүген. Бер генә язма яки ике генә язмага игътибар итик. Аларның да әле гомум татар, гомум милли әһәмияткә ия булганын яки шуңа омтылганын. Татарлар газетасы, бу безнең Конгресс газетасы. Соңгы санында менә шундый язма бар. Россия төбәкләрендә татар журналистикасы ни хәлдә? Менә шундый чара булды. Һәм бу журналистлар Ульяновский шәһәренә барды. Бер көнлек тәҗрибә мәйданы. Журналистика өчен гомуммилли темалар кагылдылар бу очрашуда. Гаилә һәм мәктәп журналы. Монда татарлык канда булса дигән язма бар. 18нче биттә. Анда Идел татар яшьләр үзәгенең тарихы һәм кемнәр анда ничек җыелганы турында тасвирлыйлар. Һәм бик күпләр кызыксынып карар. Тышлыкта төшерелгән гаиләгә дә игътибар итәрсез мөгаен. Ватаным Татарстан газетасында шундый язма бар. Иҗатның урыны базардамы? Татарның беренче профессионал рәссамы Гайша Рахманкулованың картиналары сатуга чыгарылган. Бу коточкыч хәлме, әллә гадәтиме? Һәм хәзерге рәссамнар үзләренең рәсемнәрен сатырга хыялланамы, юкмы? Менә шул турыда сөйләнә бу мәкаләдә. Шәһри Казан газетасының бу санында хикмәтле баш исемнәр бар. Сасы борын аю кидергән һәм виноград дип атала. Аю кидергән дигән авыл бар, аның исемен аю кудерган дип тәрҗемә иткәннәр. Көлке булып күренсә дә, минемчә начар түгел. Әгәр дә медвежий обжиг дип тәрҗемә иткән булсалар, мөгаен рәнҗегән булыр идек. Бу мәкаләнең төп исеме Балташта виноград үсми торган Виноград авылы бар. Әйе, менә шундый хәлләр була. Винограды булмаса да, авыл исемен халык үзе ничек ярата, ничек тели шулай куша инде. Шәһри Казан газетасы 7нче бит. Инглиз кешесе Мартин Уолдридж ни өчен Казан университетында татар теле өйрәнә, бушлай курсларга килеп, шул турыда сөйлиләр. Концертлар алып баручы Фәнил Вакказов: "Картаеп бетмәсәк, тагын берәр бала алып кайтырбыз әле." Укырсыз, белерсез. Мәдәни җомга газетасы. Биргедә басылган гомуммилли мәкалә атала "Гадел дәүләт сәясәте кирәк". Бу сүзләрне әйтүче Минтимер Шәймиев. Әдәбиятны күрсәтә белү зарур. Бу сүзләрне әйтүче депутат, язучы Аркаил Зайдулла. Генерал Буласовны ничек хөкем иткәннәр? Буласов белән бергә туган иленә каршы сугышта катнашкан башка генералларны да асып үтерү турында күпләрегез белмәгәндер дә әле. Булак артында ни бар? 17нче, 18нче, 19нче елларда ватандашлар сугышы башланганда Казанда нинди хәлләр булган? Булак арты республикасы нинди булган? Әхмәров дип атала Рафис Корбанның яңа әсәреннән өзекләр. Исхак Әхмәров атаклы совет разведчигы. Ул Америкада американ кешесе исеме белән хезмәт итеп, Япония белән Америка арасында сугыш ачуга сәбәп булган. Шуннан да бу легенда түгел һәм күптән түгел Исхак Әхмәровка һәйкәл куелды. Троицкида ул нәкъ штирис кебек басып тора. Тамырлары Биектаудан булган бу шәхес турында якташы Рафис Корбан яза. Шәҗәрәдә тарихи хәтер. Үзегез күрәсез, шәҗәрәләр һәм милли бизәкләр милләтебезнең асылына кайтып баруын күрсәтә. Һәм дә татар журналистлары форумы турында язма 15нче биттә. Шул ук мәдәни җомгада зыялылык үрнәге дигән язма Галим Җәүдәт Миннуллин истәлегенә багышланган. Һәм тагы бер язма ачы тарих. Атылган шагыйрьләр төне. 1937 елның 29 октябрь төнендә Минскида 130 кеше атып үтерелгән. Һәм нинди кешеләр? Мәкалә атала, күрдегез, атылган шагыйрьләр төне. Ахырда тагы Звезда Поволжья дип аталган русча газет турында. Бүтән газетны тулысынча шулай ук укып тормадык без бу юлы, ләкин декаринизация дигән язмага игътибар иттек. Аны язган редактор Рашид Әхмәтов каринизация дигән процесс булган 20нче елларда, ягъни төп халыкка игътибар итү, аның хакимияткә һәм мәдәнияткә, тормышка җәлеп итү, идарәгә җәлеп итү. Хәзер бара дип әйтелгән монда декаринизация. Укып карагыз. Шуннан да хәзерге процессларның içində шундый каршылыклы һәм шундый сызландыра торган галәмәтләр бар микән?
Менә шулай итеп, һәр газетада, һәр журналда бер-ике бары тик сезгә генә кирәк булган мәкаләләр, язмалар очрап тора. Хәзергә сау булыгыз.